Исәнмесез, эфирда хәбәрләр чыгарылышы, студияда Адилия Бирханова. Берничә көнлек масса күләм мәгълүмат чараларында республикада кызамык, кор, ширин йоктыручылар очрагы теркәлү турында хәбәр таралды. Бәхеткә безнең районда бу авыру күзәтелми. Ул нинди авыру соң? Аның билгеләре һәм саклану чаралары турында киләсе видео язмада. Татарстанда кызамык йоктырып авыручылар саны арта. 15 гыйнварга республикада 20 очрак теркәлгән. Шуның 16-сы балалар. Бәхеткә зәйдә кызамык авыруы күзәтелми. Табиблар әйтүенчә, ул нәкъ менә вакцинациядан баш тарту аркасында барлыкка килә. На 2024 год в Республике Татарстан выявлено 83 случая, среди них есть и дети, и взрослое население. И эпидобстановка в общем считается напряженной. Кызамык йогышлы авыру организмга вирус элеккәч тә үзен 7 көн эчендә сиздермәскә мөмкин. Авыруның беренче көннәрендә тамак авырта, ютәлләтә, күзләр кызара, хәлсезлек күзәтелә башлый. Тән температурасы 39-40 градуска кадәр күтәрелә. Соңыннан әкренләп тәнгә тимгелләр чыга. В первую очередь это высокая лихорадка и появление сыпи. Все становится у нас этапно, то есть первое у нас появляется лихорадка, катаральные явления, кашель, сопельки, все как обычное ОРВИ. А далее появляется сыпь на теле, красная, пузырчатая, одутловатость лица, и с такими симптомами сразу в приемный покой. Прививка кызамык авыруыннан саклый торган бердән-бер чара икәнен истән чыгармаска кирәк. Адилия Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зей үзәк дәваханасында диспансерлаштыру дәвам итә. Халыкны күбрәк тикшерү максатыннан белгечләр эш урыннарына, оешма предприятиеләргә килә. Бүген исә Зей-информ хезмәткәрләре медицина тикшерүе узды. Зей-информ коллективы бердәм булып диспансерлаштыру узды. Махсус картага буйны, гәүдә авырлыгын теркәп куялар. Аерым кабинетта кан анализы тапшырырга ЭКГ тикшерүен үтәргә мөмкин. Терапевт кан басымын, сатурацияны үлчәп, һәр пациентның моң зарын тыңлый. Моңа өстәп дәваханәдә узасы кайбер тикшерүләргә юлламалар да бирәләр. Коллектив бик әйбәт каршылады. Безгә бүлмәләр әзерләп куйганнар. Безнең доктор, терапевт бер бүлмәдә утыра. Кан алабыз, ЭКГ ясыйбыз, бөтен әйберне оештырганнар. Алдан язылырга, чиратларда утырырга да кирәкми. Оешма хезмәткәрләре эш урынында диспансерлаштыру узыны күпкә тизрәк һәм җайлырак итүләренә сөенәләр. Бик уңайлы булды. Менә бөтен коллективы белән шушы тиз арада гына, бер кая бармыйча гына, очередька басмыйча гына үттек диспансеризация. Узган елда Зей районында 24 меңнән артык кеше диспансерлаштыру узган. Адилия Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Чыгарылышыбызны һава торышы белән дәвам итәбез. Бүген 16 гыйнварда Татарстанда Зей районында һава шартларының начарлануы көтелә. Татарстан дәүләт автоинспекциясе машина йөртүчеләрне юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәргә чакыра. Бүген төнлә һәм иртәгә көндез Татарстанда һава шартлары начарлану көтелә. Бу хакта Татарстан гидрометеорология үзәге кисәтә. Аерым алганда республикада шул исәптән Зей районында күз күреме 1000 метр һәм аннан да азрак булган бураннар уйнаячак. Татарстан дәүләт автоинспекциясе һава шартларының начарлануы сәбәпле юлга чыгудан тыелып торырга киңәш итә. Көчле кар, буран, җилнең тизлеге 17 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Машина йөртүчеләргә, шулай ук пассажирларга куркынычсызлык каешларын эләктерү мәҗбүри. Җәяүлеләр бары тик җәяүлеләр кичүеннән һәм светофорның рөхсәт итү сигналына гына йөрергә тиеш. Юлларда сак һәм исән-имин булыгыз. Мондый һава торышы атна ахырына кадәр дәвам итәчәк дип белгечләр. Һәр төбәкнең танылган шәхесләре, горурланырлык якташлары бар. Зейнең Түбән Олыҗы авылында туган Татарстанның халык язучысы Рабит Батулла шушы көннәрдә туган ягына кайтты. Мәктәп укучылары аның иҗатын үз итүчеләр белән очрашып, матур кичәләр оештырыла. Югары Шипкә мәктәбендә узган очрашудан булыр киләсе репортажыбыз. Балалар, саксыкны беләсез? Нәрсә ул саксык? Югары Шипкә мәктәбендә Рабит Батулла белән очрашу җылы да, җанлы да узды. Аксакал язучы мәктәп укучыларына әдәбият, татар халкының тарихына кагылышлы бай мәгълүмат бирүче дәрес үткәрде. Рабит Батулла үз чыгышында дини мәгърифәт темасына аерым тукталды. Изге Коръән китабы сак белән сук бәйтенә салынган тирән мәгънәнең бүгенге көн өчен актуаль булуын ассызыклады. Сиккелләргә дигән яңа китап чыгардым, күптән түгел ул килеп җитәр сезгә. Анда да бар саксыкның 2 варианты бар. Мин язган пьеса. Монда да вариант бар, алып Батыр саксык иленә барып чыга.
Менә анда бунда да гыйбрәтләр бар. Рабит ағаның қорайда сақсық бәйті кейін ойнауын оқушылар зур қызықсыну белән тыңлады. Укучылар әдипнең гаиләсе балаларына кагылышлы сорауларын бирделәр. Рабит Батулла үзе төшкән Ядәш фильмы турында да сораштылар. Аксакал язучы үзенең туган ягына зур горурлык, хөрмәт белән кайтуын яшерми. Мин инде ара-тирә берничә ел моннан элек бөтен мәктәпләрне дә йөреп чыккан идем. Хәзер инде ул балаларның балалары бар. Инде менә хәзер тагын яңа буын үсеп җитте. Мин аларны да әйләнеп кайтырга булдым. Бәлки бу минем соңгы килүемдер, соңгы кайтуымдыр. Кем белә, әгәр гомер булса, әле тагын да кайтырмын. Яраткан язучылары белән очрашу укучыларның үзләренә дә ошады. Без Рабит Батулланың әсәрләрен бик яратып укыйбыз һәм миңа әле ошады аның бер әсәре Имше дигән. Ул Имшедә ул яза ничек Габдулла Тукайның күзе авыртып, алар әти белән әнисе белән баралар бер әбигә. Язучы атна дәвамында үзенең туган ягында булып, авыл җирлекләрендә, шәһәрдә зәйлеләр белән очрашулар уздырачак. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Ел башыннан 01 хезмәте 6 чакыру алган. Шуның икесендә ризык кию очрагы, өчесендә җитди янгын була. 1 чакыру ялган дип тергәлә. 3 гыйнвар иртәнге 6 сәгать 40 минутта 88-нче янгын сүндерү бүлегенә Югары Шипке авылында мунча януы турында хәбәр ителә. Биредә мунча түбәсенә ут капкан була. Зыян күрүчеләр юк. 3 гыйнвар көнне 15 сәгать 54 минутта тагын бер янгын очрагы була. Кадер авылында да мунчага ут каба. Тикшерү нәтиҗәләре буенча янгын электр үткәргечтә кыска ялганыштан барлыкка килгән дип хәбәр ителә. 12 гыйнвар кичке сәгать 6-да Карамалы авылында йорт яну турында хәбәр ителә. Биредә 120 квадрат метрлы торак яна. Ут чыгу сәбәбен шулай ук кыска ялганыш дип билгеле тикшерүчеләр. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зәй яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль шелтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.